Язгы хезмәт, көзгө хөрмәт, кыш кайгысын яз кайгыр дигән халык әйтеме бу көннәрдә авыл хуҗалыгы өлкәсендә иң актуале. Без барган Мөхәммәтшин крестьян фермер хуҗалыгында бертөкле культуралар 1106 гектар майданны тәшкил итә. 300 гектар уҗым, 806 гектарда сабан культуралары, 1 еллык үлән 31 гектар. Мөгезле эре терлекнең баш саны арту сәбәпле быел кукуруз майданын да арттыралар. Хуҗалыкта ул 500 гектар майданда чәчеләчәк. Yıldağıça birinçilerden bulup rayonda başladık. Ol tege birinci bulup için tugul indi. Biz yıl sayın irte başlayız. Çünkü her 40 yılga yakın işlev neticesinde kim yaz günü irterek iş başlayı şul ota indi. Çünkü dım bar çağında jerge açlıkını tığıp kalırga gerek. Ol tizirek teşilgen sayın indanın tizirek üse May kıyaşında, iyun kıyaşında alıp kaladı ayteginde. Ondan sonra indi vurup jeyuga da erterek kirişirge mümkünlük bire. Çünkü eli soğa kalsan тоже vurup jeyu. Özü zor нәрсе, яңгырлар кетсе, алып битереп булмаска мөмкин төрле хәлләр була. Иртә язда шәшкән, откан дип халык юкка гына әйтмәгән. Бүген булачак уңышның язмышы хәл ителә. Ул механизаторларның, белгечләрнең килешеп, киңәшләшеп эшләүләренә, хезмәтне оештыруга, шәшү кампаниясының оптималь срокларда башкарылуына бәйле. Biz 180 гектарлы басуда басып торабыз. Монда арпа семена шәшелә, репродукциясе элита, раушан сорты. Семеналар авыланып шәшелә. 100% химия белән һәм биология белән. 120 килодан азофос кашламасы кертелә. Без шәшкәндә культивация белән шәшмибез зерновойларны күбрәк 2 кат тырмалап шәшергә тырышабыз. 4 сантиметр тирәнлектә семеналар дымга төшерәбез семеналарны. Артыннан катуга барабыз сразу. Басуда эшләүче техниканың 95% яңа. Соңгы 5 елда хуҗалык аны тулысынча диярлек яңарткан. Ягулык та җитәрлек әзерләнгән. Орлыклар иң элек ындыр табагында эшкәртү үтә. Басуда эш тоткарланмасын өчен мондагылар бер туктаусыз эшли. Ашлама белән дә проблемалар юк. Менә шәшкән вакытта без 100 килодан 120 килограммга кадәр сложный ашлама белән шәшәбез инде. Азофоска белән тукландырабыз инде. Төрле культурага төрлечә инде. Мисал өчен күп еллыкларны без амселитр белән 2 сетнер ярымнан тукландырдык. Азымайларны әле пока 1 сетнер ярымнан бирдек. Без аларга дропны бирәбез. Яңадан берничә көннән әзрәк үсеп киткәч тагын бер мәртәбә бирәчәкбез. Яравайларга шулай ашламаларыбыз бар. Елдагыча ашламаларыбыз күп. Район буенча исәпләгәндә язгы культуралар 13728 гектар майданны тәшкил итә. 7000нән артыгы арпа, язгы бодай 3000 гектар. 1300 гектар майданда солы, 1100 гектарда борчак шәшеләчәк. Хәзерге вакытта безнең ашлама белән тукландыру бара күп хуҗалыкларда. Бу инде параллельный бара. Күп еллык үләннәрне тукландыру ашлама белән 13000нән артык bu karmavay kulturlara kirdiğinde bizden köp yıllık ölenler hazır aşlama bilen toqlandırıp getirilä. Şol вакытта параллель шәшүдә алып барыла. Авыл кешесе өчен иң җаваплы елны туйдырырлык көннәр бу. Авыр, мәшәкатьле, тузанлы эш булса да, икмәк игүдән, азык-төлек булдырудан да игелекле, саваплырак хезмәт юк. Башкарган эшләре уң булсын, һава шартлары уңай килеп, басулардан мул уңыш җыеп алырга язсын.